أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ramazan ayın көңілләребез һәм җаннарыбыз өчен дуа әйтеп яраткан шушы уразабыз сәбәпле, Рамазан айы сәбәпле гөнаһларыбызны юып, бихисап әҗр-савапларга ирешергә мөмкинлекләр яраткан Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Һәм дә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңелебезнең түреннән чыккан, аны чиксез яратудан, ихластан булган салават шәрифәләребез ирешсә иде. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламгә иң читен авыр вакытларда ислам дине аякка бассын дип тырышкан әһле бәйте сахабаларга, табигиннарга, газиз әби бабайларыбызга, әти-әниләребезгә һәм дә шушы пәйгамбәрбезнең эшен дәвам иткән галимнәребез, остазларыбызның рух шәрифләренә, күңелләребезнең түрләреннән чыккан рәхмәтләребез һәм сәламнәребез, дуаларыбыз ирешсә иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Мөбарәк булсын шушы изге Рамазан айларыбыз. Әлхәмдүлилләһ. Инде шушы тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын, калган көннәрне дә кимчелексез Аллаһ разый була торган рәвештә тотып бетерергә һәм дә гамәл гыйбадәттә булырга Аллаһ Тәала һәрберебезгә ярдәм бирсен. Инде мөселман кардәшләрем, без үткән вагызларыбызда Рамазан айының фазилаты турында, шушы Рамазан айының башка айлардан 11 айдан üstün булуы, башка айларының султаны булуын карап китте һәм ни өчен шулай икәнен. Чөнки бу ай Аллаһ Тәала рәхмәте, шәфкате ягыннан аерылып тора. Бу айда Аллаһ Тәала безләргә бик зур нигъмәтләр, бәрәкәтләр бирде. Без карап киттек, элекке кавымнар Адам алейхиссалам вакытларында, Нух алейхиссалам вакытларында без беләбез, Адам алейхиссалам 960 ел яшәгән, Нух алейхиссалам 950 ел яшәгән һәм ул вакытта аның халыклары да шундый озын гомерле булган. Һәм әлбәттә алар шушы бихисап озын гомерләрендә бик күп намазлар укыганнар һәм уразалар тотканнар, гамәл гыйбадәттә булганнар. Әлбәттә алар бу гамәлләрдә бездән өстенрәк. Безнең инде Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям өммәтендә Аллаһ Тәала 60-70 уртача ел гомер бирде һәм инде шушы сахабалар да борчылдылар. Менә алар шуны хәтле узак яшәгәннәр, инде алар Аллаһ каршында күбрәк әҗр савапка ирешкәннәр дип борчылганнар һәм шул вакытта менә шушы Аллаһның рәхмәте булып, шушы Рамазан аен Аллаһ Тәала безгә бүләк итеп бирде. Аллаһ Тәала Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям өммәтенә бер изгелеккә 10 тапкыр әҗр савапны арттырып бирә иде инде. Инде Рамазан аен шулай итеп бүләк итте, 700 тапкырга хәтле Аллаһ Тәала шушы бәрәкәтне арттыра, шушы әҗр савапны арттыра шушы айда һәм инде безнең өскә ураза тоту бурычы да йөкләнгән. Һәм ураза тотып та без Аллаһ Тәала рәхмәтенә ирешәбез. Инде уразабыз кабул булса, Аллаһ Тәала гөнаһларыбызны ярлыкый һәм ураза өчен әҗр савапны хисапсыз бирәмен диде. Шундый бөек хикмәтләр шушы айда бар. Инде шушы ай үзе башка айлардан аерылып торса, бу ай эчендә аның тагын да бәрәкәтле көннәре бар. Без карап киттек, бу соңгы 10 көн дидек. Инде әлбәттә шушы ураза зур гыйбадәт, Рамазан бер бәрәкәтле ай һәм бу айның кадерен ничек белергә, шушы уразабызны ничек тотарга безгә булган үрнәк ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям Рамазан аенда әйтеп киттек, аеруча шушы изгелекләрне күбрәк кылган. Ул башка айларда да гел изгелектә булды, ләкин бу айда инде ул үзенә кагылган шушы нәрсәләрдә бирелгән, Аллаһ Тәала биргән нигъмәтләрдә үзен кисеп, үзен шушы авырлыкларга дучар итеп, күбрәк гамәл гыйбадәткә бирелде. Ягъни йокыларын калдырып, малларын мөмкин хәтле үзен дә кысып, ул бил бауларын кысып куйга торган булган шушы айны, бу бит ашауда кысылудан һәм дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям төннәр буе йокламыйча шушы гамәл гыйбадәттә үткәрә торган булган. Инде шушы айның да үзенең бәрәкәтле көннәре ул соңгы 10 көн булып санала. Бу көннәрне дә хөрмәтләүдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям безгә үрнәк булды, чөнки Айша анабыздан һәм башка аның тормыш иптәшләреннән килгән хадисләрдә күренгәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям бу айны аеруча шушы изгелектә була иде һәм дә ирләр өстендә бер яхшы шушы айны гыйбадәт бар, ул ихтикаф кылу. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям аны 10 көн кылган мәчеттә, инде сөннәт булып тора, шушы 10 көннең бер көнен, бер тәүлек 24 сәгать
мәчеттә бикләнеп, бер кая чыкмыйча, мәчеттән чыкмыйча, өйләргә кайтмыйча, дөнья турында уйламыйча, дөньяда нәрсә булса да игътибар итмичә, шушы гамәл гыйбадәттә, дугада, зикрдә үткәрү, Коръан укып, анда вагызлар тыңлап, шушы бер тәүлек эчендә Аллаһка якынаю күңелләребез белән шушындый бер гамәл гыйбадәтебез өстебездә бар. Инде мөмкинлекләр булса, әлбәттә без моны да үтәргә тырышырга тиеш, чөнки бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Инде мөселман кардәшләрем, шушы соңгы 10 көн içinde, тагын шушы бәрәкәтле Рамазан içindәге 10 көн içinde үзенең аеруча зур бәрәкәткә ия киче бар, ул Кадер киче. Һәм шушы Кадер киче, шушы 10 көнлектә булу сәбәпле дә бу 10 көнлек бийек булып тора. Без шушы Кадер киченә караган кайбер хадисларны һәм риваятларны карап китәрбез. Инде бу кичә бик тә бәрәкәтле бер кичәләрдән булып тора. Чөнки Аллаһ Тәала бу кичәне елдагы башка кичәләрдән бик күпкә өстен итеп куйды һәм әлбәттә Рамазан ае көннәреннән дә өстен итеп куйды. Чөнки бу кичтә әйткәнебезчә Аллаһ Тәаланың рәхмәте чиксез һәм дә бик күп бәрәкәтләргә, рәхмәтләргә бу кичтә ирешергә була. Аллаһ Тәала безгә бик зур нигъмәт бирде шушы Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям уммәтенә, чөнки ул шушы Кадер кичен безгә танытты. Элекке кавымнар бу бәрәкәтле кичне белмиләр иде. Рамазан аеның бәрәкәтен белмиләр иде. Һәм бу Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям уммәтенә бирелгән бер өстенлек, Аллаһның рәхмәте булды. Һәм Аллаһ Тәала безгә шушы Кадер кичен Рамазан аенда икәнен белдерде һәм Рамазан аеның да соңгы 10 көнендә икәнен шулай ук хәбәр бирде. Аллаһ Тәала шушы төннең бийеклеге турында Коръанда, мәсәлән, Ад-Духан сүрәсендә әйтә, без аны, ягъни Коръан Кәримне бер бәрәкәтле кичтә иңдердек һәм без кисәтәбез. Бу көнне бик күп хикмәтле эшләр Аллаһ Тәаланың рөхсәте белән кылына, дип Аллаһ Тәала шушы кичне, ягъни Ләйләтул Мубаракah диде. Бу кич бер мубарак диде. Мубарак ул бәрәкәтле дигән. Ягъни бу кичне Аллаһ Тәала аерып атады. Бу кич бик тә бәрәкәтле, мубарак бер кич диде. Һәм инде нәрсәгә бәрәкәтле? Чөнки бу кичне Аллаһ Тәала зурлады, монда Коръан Кәрим китабын иңдерде шушы кичтә. Һәм дә Аллаһ Тәала бу аятта әйтә, бу көнне бик күп хикмәтле эшләр кылына диде. Бу нәрсә дигән сүз? Ягъни бу кичтә шушы фәрештәләр төрле гамәлләребезне язып торучы Аллаһ Тәаланың китабыннан бер елга тәкъдирне беләләр. Аллаһ Тәала аларга бер еллык шушы җир йөзендәге тәкъдирне белдерә. Ягъни бу көнне Аллаһ Тәала билгели бер елда һәр кешенең ризкын һәм бу елны кемгә бу дөньядан китәргә туры килә һәм дә нинди яхшы һәм нинди начар хәлләр безне көтеп тора. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәала бу гамәлләрен, үзенең кылачак гамәлләрен хикмәтле диде. Чөнки Аллаһ Тәала кылган гамәлләрдә бер кайчанда кимчелек булмый һәм мәгънәсез эшләр эшләнми. Шуңа күрә кайбер вакытта без үзебезнең акылыбыз белән ниндидер булган гамәлләрне үзебезгә начар булды дип хисап кылабыз, кайберләре менә яхшы булды дип кылабыз. Әлбәттә бу безнең бәя һәм кайбер кылынган җир йөзендәге эшләрдә мәгънә аңламаска мөмкин, ләкин Аллаһ Тәала әйтте, бу эшләр хикмәтле. Нәрсә безгә хәерле, безнең өчен нәрсә хәерсез икәнен без әлбәттә аера алмыйбыз. Коръанда да Аллаһ Тәала безне кисәтә. Кайбер сез үзегез өчен хәерле дигән эшләр, хәерле дип тапкан эшләр сезгә бәлкем бу начарлыктыр һәм киресенчә кайбер үзегезгә начарлык дип күргән эшләрдә берәр хикмәт һәм сезгә файда бардыр диде. Шуңа күрә без чикле акылыбыз белән Аллаһ Тәаланың хикмәтен төшенә алмыйбыз һәм әлбәттә без белергә тиешбез. Нәрсә генә булса да безнең белән яхшысы да яманы да монда бер хикмәт бар дип без шулай кабул итәргә тиешбез. Чөнки кайбер вакытта, мәсәлән, иртә белән чыгып киттең дә сәфәргә ягылып аягымны сындырдың, без уйларга мөмкин, нишләп инде шулай начар булды миңа дип борчылырга мөмкин. Менә инде шундый сәфәргә ниятләгән, бәлкем яхшы изге эшләр дә ниятләп чыккансыңдыр. Нәрсәгә аягым сынды? Шушыны начар итеп кабул итәргә мөмкин. Бәлкем шушы без хикмәтне белмибез. Аягыбыз сынуса, без ниндидер гөнаһтан, ниндидер берәр җирдә анда безгә кайгы, хәсрәт яки беләнди безнең белән буласы вакыйгадан Аллаһ Тәала шулай саклап каладыр. Һәм бу аяк сыну безнең өчен хәерле
эштер, ләкин безнең акылыбыз белән бу безгә ниндидер зыян итеп кабул итәбез. Киресенчә, анда мәсәлән акча оттың ди, каяндыр сиңа ниндидер акча килеп иреште ди, син сөенәсең. Менә Аллаһ Тәала миңа рәхмәтен яудырды, нинди яхшы эш булды дип әлбәттә без моны кабул итәбез. Кем белә, бәлки шушы акча килү сәбәпле без дөньяга бирелеп, иманыбызда кимчелеккә килергә мөмкин, иманыбызны югалтырга мөмкин, һәм акча сәбәпле, акчасыз вакытта, акча булмау сәбәпле сакланып калган, Аллаһ безне саклаган гөнаһлардан шушы юллар әчлеп, шушы безнең гөнаһлар кылуыбызга сәбәпле булыр. Шуңа күрә безнең акылыбыз чикле, без буларны аңлап бетерә алмыйбыз, ләкин без белергә тиеш. Шуңа күрә бу кадер кичендә дә Аллаһ Тәаләдән бик күп дугалар кылып, хәерлесен үзебезгә насыйп итеп, начарлыклардан Аллаһ Тәаләнең саклавын сорап, шушы тәкъдиребезнең яхшы булуын сорап, өметләнеп, менә бу 10 көндә без шушы дугаларны күп кылырга тиешбез. Аллаһ Тәалә шулай ук шушы кичә турында аерым бер сүрә иңдерде, Кадер кичәсе сүрәсе. Аллаһ Тәалә анда әйтә, дөрестлектә без бу Коръәнне Кадер кичендә иңдердек ди. Шуннан Аллаһ Тәалә сорау биреп әйтә, син каян беләсең, бу кичтә нинди бәрәкәт бар, бу кичнең бөеклеге нәрсәдә, син каян беләсең дип Аллаһ Тәалә сорый да, аннан соң инде безгә шушы сорауны үзе биргән, безнең алда куйган сорауга җавап бирә. Аллаһ Тәалә Коръәндә күп җирдә шушы ысулны куллана. Ягъни башта нинди дә булса бер сорау, мәсәлән, кыямәт көне турында нәрсә беләсең дип башта сорау бирә. Бу нәрсә өчен Аллаһ Тәалә безнең игътибарыбызны юнәлтергә тырыша. Ягъни шушы сораудан соң киләчәк Аллаһ Тәалә үзе биргән җавап, шушы хәбәр безнең өчен, безнең тормышыбыз өчен, дөньябыз һәм ахиратыбыз өчен бик тә мөһим, һәм безнең игътибарыбызны юнәлтергә, шушы турыда уйларга, фикер йөртергә Аллаһ Тәалә шушы ысулны кулланып безнең фикерләребезне юнәлтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәалә сорау бирә дә, Аллаһ Тәалә җавап та бирә. Бу кичә ди 1000 айдан да хәерлерәк. Инде дәвам итеп Аллаһ Тәалә шушы тагын хәерле эшләрне әйтеп китә. Бу кичне иңәләр шушы күккә фәрештәләр һәм анда духти, ягъни ул әйтелә инде Җабраил галәйһиссәлам Аллаһ Тәаләнең рөхсәте белән һәм буйруклары белән ди. Һәм бу бәрәкәтле кичә иртәнге таң атканга хәтле дәвам итә ди. Монда Аллаһ Тәалә шушы сүрәнең башында әйтә, без шушы Коръәнне иңдердек бер кадерле кичәдә ди. Ягъни тегесендә мөбарәк кичә дигәне, мысында Аллаһ Тәалә бу кичәне тагын бер бөек сыйфат белән сыйфатлый, кадерле бер кичә ди. Дөрестән дә без менә шуларны, шушы нәрсәләрне белгәч, Кадер кичә турында, Рамазан ае турында, бигрәк тә менә бу Кадер кичә турында, әлбәттә ул безгә кадерле. Бүтән кичәләрдән, бүтән бик күп нәрсәләрдән бу кичә бик тә кадерле. Һәм без инде бу кичәне заяга, мәгънәсез үткәрергә тиеш түгел. Әгәр дә инде без бу игътибарсыз шушы Рамазан айларыбызны үткәреп җибәрсәк, бигрәк тә Кадер кичен Рамазан айларында мөмкинлек булмаса да, кайбер кешеләрнең эше тыгыз булса да, соңгы 10 көндә үзенне кысып, шушы кичәләрне гамәл гыйбадәткә багышларга, дугаларга багышларга була. Әгәр дә бу дөньяда шушы Рамазан аеның Кадер киченең уздырып җибәрсәк, бер нинди игътибарсыз, бу кеше иң зур югалту, иң зур хәсрәттә булучы кеше. Син үзеңә бик зур оттырыш ясадың дип, бик зур югалтыга дучар булдым дип уйла. Инде шушы аятта әйтелгән кадер сүзе белән бирелә. Аллаһ Тәалә кадерле бер кичә ди. Шуңа күрә монда тәкъдир сүзе дә шушы тамырдан алына, ягъни бу кичәдә шушы безнең тәкъдиребез иңә 1 еллык билгеле була. Инде ул Аллаһның китабында язылган, галәмнәр яратылганчы, бөтен нәрсә яратылганчы, ләкин Аллаһ Тәалә менә шушы фәрештәләргә һәм шушы китаптан хәбәрне, 1 еллык хәбәрне безгә белдерә, фәрештәләргә белдерә. Һәм шушы кадерле сүзнең инде без аңлаган мәгънәсе дә бар, татар телендә аны кулланабыз. Ул бик тә кадерле, бөек бер кичә. Һәм Аллаһ Тәалә бу кичәнең бөеклеген ничек әйтә? Бу кич 1000 айдан да хәерлерәк диде. Ягъни 1000 ай гына дип әйтмәде, 1000 айдан да, 1000 айдан башлана. Аның чиге юк, 1000 айдан күбрәк шушы бәрәкәткә ирешергә була. Ягъни башка вакытта без бер гамәл кылсак, һәм шул гамәлне Кадер кичендә кылсак, бәясе шушы 1000 ай буе шушы гамәлне кылган хәтле 1000 айдан да күбрәк кылган хәтле әҗр савапка ирешергә була. Моны күз алдына китерү кыен. Бер кичәдә ни хәтле бәрәкәт. Ягъни син башка вакытта бер намаз укыдың, Аллаһ Тәалә шушы кичне шундый ук намаз укысан, 1000 ай буе гамәл гыйбадәте шушы намазда булган хәтле савапка ирешергә мөмкин. 1000 ай инде ул уртача шушы 82-83 елга туры килә. Әле анда әйтелә 1000 айдан да хәерлерәк ди Аллаһ Тәалә. Һәм әлбәттә бу кичә 1000 айдан да хәерлерәк дигәндә,
Димәк, башка кичәләрдән ул шуны хәтле өстен һәм әҗир савапта шушы 1000 ай хәтле әҗир савапта әлбәттә башка көннәр белән чагыштырганда бихисап күп икән дигәнне аңлата. Һәм Аллаһ Тәала, без инде үткән вагызларыбызда карадык, әгәр дә кем Кадир кичен Аллаһ Тәаләгә иман белән һәм дә Аллаһ Тәаләнең шушы әҗир савабына өмет итеп үткәрсә, ул кешенең бөтен гөнаһларын ярлык диде. Ягъни шушы кичәдә ике сыйфат белән, ягъни иман белән Аллаһ Тәаләнең шушы бөек кичәсе бар, шуны танып, шуңа иман китереп, шушыңа ышанып, һәм шушы кичәнең әҗир савабына ирешим дип, ныклы иман белән шушы кичәне үткәрсәк, ике шартын үтәрсәк, Аллаһ Тәалә бөтен гөнаһларыбызны иншалла ярлык. Аллаһ Тәалә һәрберебезгә шушы кичне туры китереп, шушы кичләрдә Аллаһ Тәалә шушы сыйфатларына ия булып, һәм шул сәбәпле безнең дә гөнаһларыбыз юылуга ирешсәк иде. Һәм тагын бер шушы фикер бар, шушы кадыры сүзенең мәгънәсендә тагын бер мәгънә күрәләр. Ул инде кысылу, шушы тараю дигән мәгънәдә килә. Монда да бер хикмәт бар, чөнки бу кичәдә җир йөзенә бихисап фәрештәләр иңә, Аллаһ Тәалә шушы Кадир кичендә иңәр торган бик күп фәрештәләрне яратты, һәм анда әйтелә, Җабраил галәйһиссәлам үзе шушы җир йөзенә иңә, һәм шушы фәрештәләрдән җир йөзендә басырлык урында булмый, яки бик кысынкы була дип әйтәләр, һәм шул мәгънәдә шушы сүздә бар. Һәм шушы аятларда әйтелә, Аллаһ Тәалә шушы фәрештәләр иңә Аллаһ Тәаләнең рөхсәте белән һәм Аллаһ Тәаләнең кушкан төрле хикмәтле бурычларын үтәү өчен дип. Без беләбез, фәрештәләр Аллаһ Тәаләнең буйсынган куллары, һәм Аллаһ Тәалә нәрсә буйырды, алар бер нәрсә карышмыйча, кимчелек китермичә, алар үтәүчеләр. Аллаһ Тәалә фәрештәләр турында әйтә Коръәндә, бөтен нәрсә җирдә һәм күкләрдә Аллаһныкы. Аллаһ Тәалә Коръәндә фәрештәләр турында әйтә, аңа Аллаһ Тәаләгә күктәге бөтен, җирдәге бөтен нәрсәләр аныкы, Аллаһныкы ди. Аның янда булган затлар, алар гыйбадәт кылудан туктамыйлар һәм армыйлар, алар аны төн һәм көн армыйча зурлыйлар ди. Ягъни фәрештәләр шундый затлар, алар инде ихтиярлары да юк, аларның теләкләре дә юк. Алар Аллаһ Тәалә нәрсә буйырды, шуны төгәл, нәрсә өчен яратты, шуны төгәл башкаралар. Шуңа күрә алар ару-талусыз шушы Аллаһ Тәаләгә гыйбадәттә, Аллаһ Тәалә кушканнарны үтәүдә. Шушы көнне җиргә иңеп, алар Аллаһ Тәаләгә гыйбадәттә булучы мөселманнарга бәрәкәт, Аллаһ Тәалә рәхмәтен китерәләр. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәалә бу аятта Җабраил галәйһиссәламны айырып күрсәтте, чөнки ул фәрештәләр алдында иң өстене, шуңа күрә әйтте, һәм бу кичне иңде фәрештәләр һәм Җабраил галәйһиссәлам диде. Һәм инде соңгы аятта Аллаһ Тәалә әйтте, бу кич иртәнге таң атканга хәтле дәвам итә диде. Бу кичәнең хикмәте турында Ибн Аббас әйтте, шайтан һәр көнне кояш белән бергә күтәрелә, Кадир киченнән башка диде. Һәм шул сәбәпле бу көнне кояш шушы нурларсыз күтәрелә диде. Һәм инде галимнәр әйткәнчә, бу көнне кешеләр авыртмый, һәм бу көнне шайтаннар зулым кыла алмый. Икенче бер хәбәрдә әйтелгәнчә, Кадир киче ул бер хәерле бер кич, бу кичтә зулым кылынмый һәм шайтаннар җибәрелми диде. Ибн Аббас шулай ук әйтте бу кич турында, бу төнне иң дәһшәтле шушы зулым кылучы җиннәр богаулана, һәм дә җәннәт ишекләре ачыла, бөтен тәүбә кылучының тәүбәләре кабул кылына диде. Чөнки Аллаһ Тәалә Коръәндә әйтте ди, бу кичә иртәнге таңга хәтле дәвам итә диде. Менә шушы бәрәкәт, шушы хикмәтләр бөтенесе кояш байганнан иртәнге таң атканча хәтле дәвам итә. Һәм бу кичәдә бөтен иманлы кешеләр, гамәл гыйбадәттә булган кешеләр шушы зулымнан сакланган була, ниндидер күңелсезлекләрдән сакланган була. Чөнки алар бу кичне Аллаһ Тәаләгә якын булалар, күңелләр белән гамәл гыйбадәттә булалар. Һәм шул сәбәпле алар җәһәннәм утыннан үзләрен саклыйлар. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәалә шушы көннең иртә беләнгә хәтле дәвам иткәнен безгә белдерде. Без инде шушы хәбәрне белгәннән соң иртәнге таң атканчы күбрәк гамәл гыйбадәт кылып калырга тырышырга тиешбез. Аллаһ Тәаләнең рәхмәтенә ирешергә дугаларыбызны кылып, шушы кичнең бәрәкәте тәмам булганчы файдаланып калырга тиешбез. Без караган шушы Кадир сүрәсендә Аллаһ Тәалә бу кичнең бик күп бәрәкәтләрен безгә белдерде. Беренчедән, Аллаһ Тәалә безләргә Коръән Кәрим китабын иңдерү
турында әйтә шушы кичне. Коръән Кәрим китабы безгә туры юлны күрсәтә һәм шул Коръән Кәрим сәбәпле без бу дөньяда да, иншалла, киләчәктә ахиратта да Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешәчәкбез һәм хакыйкый мәгънәдә бәхетле булачакбыз. Икенчедән, Аллаһ Тәгалә шушы сорау биреп, кайдан беләсең син? Бу кичнең бөеклеге нәрсәдә? Нәрсәдә аның бөеклеге дигәндә, Аллаһ Тәгалә шуның белән безгә безнең игътибарыбызны юнәлтә, бу кичнең бәрәкәтен без аңлап бетерә алмыйбыз. Өченчедән, бу кичә 1000 айдан да хәерлерәк, үзенең дәрәҗәсе белән, бөеклеге белән 1000 айны узып китә. Дүртенчедән, бу кичәдә бик күп фәрештәләр иңә Аллаһ Тәгаләнең хикмәтле буйрукларын башкаралар һәм шушы гыйбадәттә булучы иманлы бәндәләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен, бәрәкәтен китерәләр. Һәм бишенчедән, шушы фәрештәләр безгә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен китерә, хәбәрен китерә, шушы кичә сәбәпле бәндәләр җәһәннәм утыннан сакланалар. Һәм алтынчыдан, Аллаһ Тәгалә Кадр киче турында аерым сүрә багышлады һәм дә бу сүрәне мөселманнар үзләренең намазларында кыямәткә хәтле кушачаклар һәм дә Коръән укыганда шушы Кадр киче турында аятларны укып, аны зурлаячаклар, хөрмәтләячәкләр. Абу Хурайрадан риваят ителгән хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, без ул хадисны караганнан ким Кадр кичен ныклы иман белән һәм Аллаһ Тәгаләдән әҗр-савапны өмет итеп үткәрсә, аңа элек кылган гөнаһлары гафу ителә диде. Без моннан нәрсә аңларга тиеш? Димәк, без иманлы кеше бу төнне намаз белән йокламыйча үткәрергә тиеш һәм күңеле белән Аллаһка омтылып һәм Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылган әҗр-савапларны ихластан өмет итәргә тиеш. Инде без төгәл көнне белмәгәч, шуңа күрә соңгы 10 көнне һәр төнне шушы ният белән, шушы көнне Кадр кичедер дип, менә шушы ихластан, шушы әҗр-савапка ирешин дип, һәр төнне без шулай үткәрергә тиеш булабыз.